بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من الله سبحانه وتعالى بزغا يانغادان رمضان ayın qoşalara nasip et. Elhamdülillah. Çünki bu Allah Rabbimizin bek zor ni'meti. Mına tanışlarımız arasında meni özümнең генә берничә кеше инде bu Ramazanга яшәп җитә алмады. Аллаһ Тәгалә аларны алып китте. Ягъни зур ni'мет, чынлап та Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Рамазанны каршы алу. Һәм менә сез әйткән сүз, ник мусульман кеше шулай шатлана. Ник алдагы галимнәр шулай итеп дуга кылганнар. Я Раббым, үткән Рамазанны кабул кыл, киләсе Рамазанга хәерле гомер бир, яшәргә насыйп ит дип дуга кылганнар. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә ул сайлаучы. Аллаһ Тәгалә әйтә, мин үзем сайлыйм дип әйтә. Мин сайлыйм фәрештәләрне дә, мин сайлыйм кешеләрне дә. Икенче бер аятта әйтә, сездән сайлау булмады дип әйтә. Мин үзем сайлыйм ди. Һәм галимнәр әйтәләр, әйе, Аллаһ Тәгалә сайлады фәрештәләрдән Җабраил алейһиссәламны, башка бөек фәрештәләрне сайлады. Пәйгамбәрләрдән сайлады, кешеләр арасыннан сайлады пәйгамбәрләрне. Шул пәйгамбәрләр арасыннан да 5 бөек пәйгамбәрне сайлады. Алар Нух алейһиссәлам, Ибрахим алейһиссәлам, Муса алейһиссәлам, Гайса алейһиссәлам һәм Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям. Алар улул азм минар русул, иң бөек 5 пәйгамбәр булып тора. Ни өчен алар? Без инде пәйгамбәрләр турында сөйләгәндә, әгәр дә кеше истә тотса сөйләгән идек, алар аерылдылар башка пәйгамбәрләрдән үзләрендәге булган менә бу көчлелек сыйфатлары. Чөнки менә Адам алейһиссәлам ул олы пәйгамбәр булса даган, ләкин Аллаһның сынавында менә җимешне ашамау дигән сынауда түзә алмады. Шулай бит. Ә менә бу 5 пәйгамбәр, алар менә шушы сынауларны иң олы рәвештә үттеләр. Ибрахим алейһиссәлам үзе ни тора? Аллаһ Тәгалә аларны атады аерым рәвештә. Шулай ук Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә көннәр арасыннан сайлады җомга көнен. Җомга көне ул инде Аллаһ каршында Сәййидул Әйям, ягъни иң олы хөрмәтле көн булып тора. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә сайлады айлар арасыннан Рамазан ай. Менә шушы Рамазан ае чынлап тагын ул Аллаһның сөйгән ае. Аллаһ Тәгалә аны безгә рәхмәт итеп бирә. Шуңа Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям Рамазан башлангач сахабаларны бер көнне шатландырды. Сезгә шушындый мүбәрәк ай килде диде. Ул айда Аллаһ Тәгалә җәннәт ишекләрен ача, җәһәннәм ишекләрен яба. Шайтаннарны бугауга бәйләп куя. Һәм әйтелер, ул көнне изгелеккә омтылган кеше ашыксын, яманлыкка омтылган кеше киселсен һәм туктасын дип. Һәм Пәйгамбәрбез әйтә, Аллаһ Тәгалә һәр кичен үзенең кулларын оттан азат итә дип. Менә шушы Рамазан кичәләре. Шуңа күрә, менә мусульман кеше өчен ул Рамазан олы ай. Үкенечле, кайбер кешеләр Рамазанны нинди ай икәнен дә белмиләр. Һәм аңар игътибар дагын итмиләр. Ә мусульман кеше өчен ул чынлап тагын көтеп алган ай. Көтеп алган кунак шикелле. Менә яратып көтеп алган кунак шикелле, кайчан килә, кайчан кайта дип көтеп аласың, әзерләнәсең. Менә шундый ул Рамазан ае. Ни өчен? Чөнки ул безнең яшәүнең мәгънәсе. Чөнки ул безне гөнаһлардан арынып җәннәткә барага ул көч бирә торган ай. Чөнки ул безнең изге гамәлләребезне арттыра торган ай. Чөнки безнең яшәүнең мәгънәсе Аллаһ Раббыбызның ризалыгына ирешү. Ә безнең нәфсебез һәм шайтаныбыз һәр вакытны бер киртә булып тора. Һәр вакытны тоткарлый, иманыбыз, тақвалыгыбыз һәм менә ичке халәтебез зәгыйфләнә, төшенкелеккә бирелә. Изге гамәлләр кылырга дигәндә ялкаулыкка салына башлый. Менә шушы ай кешене тәрбияли. Менә шушы ай аны өйрәтә. Шуңа күрә менә Аллаһ насыйп итсә, шушы айның фазилаты турында. Шушы айда нинди гамәлләр кылып була, нинди гамәлләр белән Аллаһка якынайып була, шуның турында сөйләрбез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям ураза турында әйтә. Әгәр дәген шушы иң беренче Рамазан ае турында әйтсәк, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям Рамазандагы булган иң олы гыйбадәткә игътибар итәргә кирәк безгә. Ул да булса ураза гыйбадәт. Һәм ураза гыйбадәте ул фарыз гыйбадәт. Ул Аллаһның фарызы. Ягъни уразага кеше тотырга да ярый, тотмасам да ярый дип карарга тиеш түгел. Әгәр дә гозурлы икән, я Раббым, менә мин бит тота алмыйм, минем авыруым бар, үзен белергә тиеш. Тота алмаганын белергә тиеш, әмма ләкин уразага битараф карарга тиеш түгел. Чөнки ураза динебезнең 5 багынасының бер багынасы булып тора. Аллаһ Тәгаләгә иман китерү, намаз торгызу, закат бирү һәм Рамазан аенда ураза тоту, һәм инде 5-нчесе булдырылган кешегә хаҗ кылу. Менә шушы фарызларның берсе Рамазан аенда ураза тоту. Һәм менә моның
savabı dağın bik artıq ham bik zor. Çünki Allah Rabbimizning eng yaratgan amali farz amalini o'tav. Alloh taolo ayta: "Menga bandam eng yaratgan amal bilan yaqinaya ola, ul da bo'lsa farz amallar" deb ayta. Shunga ko'ra, mana masalan kimdir nafil ro'za tutar ekan. Nafil ro'za bilan chog'ishtirganda farz ro'zaning savobi ortiqroq. Shunga ko'ra, mana biz eng birinchi o'sha oyda ro'za tutamiz. Ha, ro'za narsa ul? Ro'za bitul tiyilib tur. Ham tıyılıp turunun ma'nasi bütün narsaga qoqla. Ya'ni oshov ishugina tugil, oshov ishugina tugil. Ramazon oyi bizni shikli oshov ishudan, shahvatga qoqlishli bo'lgan aybirlardan shikli, ammo lakin onun tub maqsadi bizni tarbiyalav. Bizni taqvolikqa olib boruv. Chunki Alloh Rabbimiz aytam: "Ya ayyuhallazina amanu, kutiba alaykumus-siyamu kama kutiba alallazina min qablikum la'allakum tattaqun." Ey iymon keltiruvchi bandalar, oldagi ummatlarga farz bo'lgan kubik sizga urazat farz bo'ldi deb aytadi. Siz taqvolikqa erishishiniz uchun deydi. Shulay bo'lg'ach, Alloh taolo har bir iymon keltirgan kishiga murojaat etib aytadi: "Ey iymon keltirgan bandalar." Ya'ni kim Allohni tanigan, onlar Allohning amri kela. Urazat tutuvning farzi. Har bir dinda, masalan, Allohdan ingan dinlarda ko'ra biz uroza degan ibodatni, hatto masalan pravoslav dinidagi kishilar degan, ularning qo'y bir din ahllari ayta, bizning shin urozamiz ul musulmonlarning naqsh qildi deydi. Mana burungi inoldagi bizning din kishilar tutgan uroza ul musulmonlardan ayrilmaydi deydi. Shunga ko'ra Alloh subhanahu va taolo oldagi ummatlarga degan urozani farz qildi. Ni uchun ularni shulay deb aytadi? Chunki uroza g'ibadati yengil g'ibadat tugil. Ya'ni musulmonlarga g'ana tugil bu xos. Ya'ni oldagi ummatlarga degan uroza farz bo'ldi deydi. Mana abarda shunday kishilar, ular uroza tutalar. Ham qo'y bir tanishlar orasida da bor. Uroza tutalar. Ammo lakin namozga kelganda avırsanalar. Bir qaraganda uroza tutu ko'pga avırroq bit. Ya'ni tiyilib turu, oshamishi, ishmishi, issiq kunlarda tuzib yuru avırroq. 5 vaqt namozini o'qib bitul avır tugil. Birinchi bu odamlar otlaganda avır bo'lirga mumkin. Ammo lakin onu boshqaruv yengil. Tahorat oldin, namozini o'qidin. Ammo lakin kishilar shunga e'tibor etmaylar. Alloh qarshında uroza g'ibadati eng ulug' g'ibadatlardan bo'lsa, lakin namoz ondan dag'in ulug'roq. Shunga Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning hadislarida kelgan eng ulug' g'ibadat turida so'ragach, uroza tut deb aytadi. Onlar teng g'ibadat yo'qdi. Ya'ni mana bu urozaning buyukligini ko'rsatadi. Ammo lakin Payg'ambarimizning ikkinchi hadisida kelgan qiyomat kunida eng birinchi so'ralgan aybir namoz bo'lar deb aytadi. Namoz qabul bo'lsa, boshqa amallarda qabul bo'lar deydi. Olay mana hozir internetda nida qo'y bir yoshlar orasida bor, hatto namoz o'qimasan uroza tutuvdan foyda yo'q deb aytuvchilar bor. Yo'q, biz olay deb aytmaymiz. Olay deb aytuv durust tugil. Imonli kishi nindi izgi amal qilala qilsin. Izgi amal ul yaxshilik qilib bora. Izgilikni olib keladi. Shulay bo'lg'ach, urozaga kirga kerak. Urozani tuturga kerak, ham onglarga kerak. Hurmatli din qardoshim, hali namozga bosmagan hurmatli din qardoshim, ongla. Mana sen kimning rizolig'i uchun uroza tutasan? Kimning qo'shuvi uchun uroza tutasan? Kim senga uroza tutarga qo'shdi? Albatta Alloh taolo shulay deydi. Albatta Alloh Rabbing senga ona amr etdi. Bil, Alloh Rabbing senga amr etdi 5 vaqt namoz o'qirgada. Alloh Rabbing senga amr etdi zakat bergada. Ati-aniga izgilik qilirgada. Tug'anliq jiplarini nig'tirgada. Ham boshqa Allohning suygan amallarini Alloh taolo amr etdi. Shulay bo'lg'ach biz mana bugun urozaga kirganmiz ekan. Bugun urozani boshqaramiz ekan. Allohning boshqa amrlarini o'targa tirishik. Amina opa ismli bir opayimiz bor endi. U bek dinli bozorga kirdim deb aytdi. Shunda O'rta Osiyodan kelgan qo'y bir yigitlar so'rayimdi, jemish sotalar, namoz o'qiysanmi deb aytamdi. Nek teginda o'qiydim deydi. Menda o'qimayman deydi. Nega o'ysa o'shama deb aytdim deydi. Nek sen o'qiysan? Kun sayin o'qimag'ach yoki qo'y vaqtdagini o'qig'ach, gil o'shama, olay deb aytmaydi deb aytalar deydi, ochlanmaydi deb aytalar deydi. Chunki namoz ul kerak. Kundalik Allohning bergan ne'matini shukr etu. Biz bit kun sayin o'shaymiz. O'shagandan so'ng bitali badrafkadagan borasin. Ya'ni bu kishining salomatligini ko'rsatkichi shulay bit endi. Alloh taolo odam bolasina bera o'zining ne'matlarini. Hammana bu namoz ul shushi bergan ne'matlarga shukr. Shunga ko'ra ul kundalik kerak. Ya'ni onun hikmati shunda. Urozaning hikmati onun boshqa. Urozaning hikmati boshqa. Chunki ul bizni tarbiyali. Oy davomida nafsimizni tarbiyali. Mana bizga ul bir dars beradi. Shunga ko'ra dinimizda har narsa o'rinli. Ham ul namozni mana men kishilarga qarshi og'ishtiramnishik, ul bizning ilmda. Mana kishi agar degan shulga ketsa, yoki taygaga ketsa, yoki kosmosga ketsa, odatda onun o'zak bilan ilmtasi bo'lar, shulay bit.
Үзәк белән элемтә өзелсә, инде яза башлыйлар. Менә космос станциясында элемтә өзелде, хәзер аны төзәтәләр. Менә безнең намазыбыз ул Раббыбыз белән элемтәгә керү. Ул Раббыбыз белән элемтәдә туру. Менә хәзерге вакытта шелтәр телефоннары. Баласына телефон бирә, яки берәр җиргә китә, әнисе шалтырата. Улым, син кайда? Әгәр дә инде эләкми башласа, сет эшләмәсә, инде борчыла башлый. Кая микән дип шулай бит. Нәкъ шулай ук намазыбыз Аллаһ белән бергә элемтәдә туру. Шуңа күрә без Аллаһка һәр мизгелдә мохтаҗ. Менә Аллаһ Раббыбызга без һәр мизгелдә мохтаҗ. Аллаһ Раббыбыз безгә бит кирәк. Менә кайчан син Аллаһ белән элемтәдә, кайчан син Аллаһ Тәгаләне яратасың, һәм аңар мөрәҗәгать итәсең, шундый хадисләрдә дә килә. Тәгарраф илаллаһи фир-раха ягърифка фи шиддә. Рәхәт чакта Аллаһны истә тот, авыр чакта ул сине истә тотар дип. Кайбер риваятларда килә, бәндә дип әйтә, рәхәт чагында гел намазда булса, гел дугада булса, аны күк фәрештәләре белерләр ди, танырлар ди. Һәм әгәр дә авырлык килсә, шуннан Аллаһка ялварып сораса, я Раббым дип мөрәҗәгать итсә, күк фәрештәләре ишетерләр ди. Нинди таныш, ләкин зәгыйф тавыш дип. Зәгыйфлек белән мөрәҗәгать итә. Һәм дуга кылырлар, шәфәгать кылырлар, я Раббым бу кешенең дугасын кабул ит дип Аллаһтан сорарлар ди. Чөнки бу якын тавыш. Кем Аллаһка дуга кылмаса, Аллаһка гыйбадат кылмаса, ул кеше дуга кылыр ди, авырлык килгәч, фәрештәләр нинди ят тавыш дип әйтерләр ди. Һәм шәфәгатьтән кылмаслар дип әйтә. Әгәр дә инде без ураза турында тагы әйтсәк, ураза ул улуг гыйбадат. Хәтта Аллаһ Тәгалә юлында Аллаһ ризалыгы өчен ураза тотасың икән, Аллаһ Тәгалә сине җәһәннәмнән ярак итәр дип. Пәйгамбәрбез әйтә, "Ас-сияму джунна" дип әйтә. Ураза ул калкан ди. Шул калкан белән җәһәннәм утыннан кеше саклана дип әйтә. Ягъни менә син ураза белән Аллаһның газабыннан, Аллаһның кыямәт көнендә ут газабыннан ураза белән сакланасың. Хәтта кайбер хадисләрдә килә, кем уразага керә икән, һәм ураза килеш дөньядан китә икән, җәннәткә керер дип тә килә. Менә мәсәлән, төрле фаҗигага һәлаксә мисал өченме, яки ураза килеш вафат булып китә икән, мәсәлән, ниндидер хәл аркасында, бу кеше җәннәткә керер ди. Ләкин моны дөрес аңларга кирәк, мәсәлән, уразага кереп, аннары сәламәтләнеп авырып китеп, мәсәләнме, юк, мин бары ураза килеш үләм дип алай итәргә ярамый. Теге сәламәтлегә зыян килсә, без үзебезне даваларга тиешлебез. Ул вакытта инде кеше табибка мөрәҗәгать итә, дәвалана. Менә бу әйберне дөрес аңларга кирәк инде. Рамазанның һәр бер кичендә ул рәхмәт, һәр бер киче ул мәгъфират, һәр бер киче ул уттан котылу ай. Һәр бер киче. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, Аллаһ Тәгалә һәр бер кичендә кулларын уттан азат итәрмен дип әйтә. Шуңа күрә Рамазанның һәр бер көне безнең өчен кадерле булырга тиеш. Шуңа күрә Рамазанның һәр көне ул улуг гыйбадәттә үтәргә тиеш. Һәр көне менә мәсәлән кайбер вакытта мәчетләр беренче көнне тула, аннары сирегәя башлый таравих намазларында, ахырдан тагы тула мәсәлән, һәр көнне тырышырга кирәк. Чөнки Пәйгамбәрбездән килә, "Мен кама Рамадан", кем Рамазан айы буе төнге намазларын башкара. Кайбер кеше әйтергә мөмкин, ничек инде төне буе намаз укып үткәрәсең дип. Моның бер җайлы юлы бар. Аллаһ Тәгалә безгә, менә Мөхәммәд пәйгамбәрнең өммәтенә динебезне җиңгеләйт. Менә шушы җиңгеллекләрне фурсатын файдаланырга кирәк. Ничек? Менә мисал өчен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте. Кем имам белән бергә кичке намазны, бу тәһаҗҗүд намазын, таравих намазын, кем имам белән бергә имам биткәнче, имам намаздан киткәнче, ягъни намазын укып бетергәнче бергә укый икән, аңар төне буе укыган намаз савабы язылар дип әйтә. Ягъни шуңа күрә менә син ястү намазына килдең, ястүне укыдың имам белән, аннары таравих намазын укыйсың икән, сиңа төне буе намаз укыган шикелле савап язылыр.